Саламатсыз мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез төрле ил өлкәләрдә гомер итүче милләттәшләребезнең яшәешен, көн күрешен яктыртучы татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүген безнең программада Авыл халкы безгә мәдрәсә кирәк дип шансуга. Оренбург өлкәсе Мустафа авылыннан Фирүзә Сәләмова. Безнең барлыгы шушы авылыбыздан 150ләп, 160ләп укучылар, шәкертләр белем алырга киләләр безнең мәчетебезгә. Рәшит Вахапов исемендәге җыр фестивале Уфада. Рәшит Вахаповның иҗаты, аның мирасы, аның сәнгате беренчедән Башкортстан милли музыка сәнгате белән бик тыгыз бәйле. Екатеринбург шәһәрендә данлыклы Агафуровлар нәселе очрашты. Минем дәвәнием Камалетдин кызы Марзия Агафурова. Ул кияүгә чыгып, Харун Рашид Апанаевка Казанда яшәгән. Армияга әзерлек буенча республика спартакиадасы Орчада. Бу инде әгәр дә мәгънәсенә, эчтәлегенә кереп карасак, бу безнең армия сафларына китәсе егетләребезнең әзерлеген тикшереп карау. Ул табиб та, спортчы да, тарихчы да. Киров өлкәсе Искепенәгәр авылы егете Марат Гыйләҗев белән таныштырырбыз. Мәктәптә укыган вакыттан бирле уйлаган идем археологик юл буенча барырга. Авыл халкы безгә мәдрәсә кирәк дип шансуга. Сүз Оренбург өлкәсе Шарлык районы Мустафа авылы мәчетендә дини белем алучылар турында. 6 ел элек гыйбадәтханәгә берничә кешедән генә торган төркем йөрсә, бүген укырга дип 150ләп Мустафалы килә. Авылда 200дән артык кеше яшәгәнен исәпкә алганда, киләчәктә мәчеткә укырга авыллары белән йөриләр дип әйтергә дә урын бар. Шунысы да игътибарга лаек. 6 ел рәттән авылдашларын ислам дине нигезләренә шагыйрь Муса Җәлил белән сәүдәгәр Рәмиевлар нәселеннән булган Мидәт Рәмиев укыта. Авыл халкының дингә омтылышын арттыручы милләттәшләребез һәм мөселманнарның ихтыяҗлары хакында тулырак безнең җирле хәбәрчеләребез видеоязмасында. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. 9-нчы сыйныф укучысы Альфред Мөхәммәтов укуларга инде 3-нче ел йөри. Уңышлар да мактанырлык. Бик күп дугалар һәм озан әйтергә. Озан сөйләтәсең? Юк, теләгем бар әйтергә, ә мөмкинчелек юк әле. Кеше күп. Әлбәттә, киләчәктә яшь шәкерт Альфред Мөхәммәтов озанда әйтер, ислам уку йортында да белем алыр. Чөнки аларны төбәктә дин әһелләренә белем бирүче бердән-бер лицензиялы уку йорты Хөсәйния мәдрәсәсе тәмамлаган Мидәт Рәмиев укыта. Ислам динендә белем алган кеше аны үзе дә башкаларга бирергә тиеш дип саный ул. Һәм укытуны хатын-кызлардан башлый. Мәчеттә укуларга беренче төркемне җыяр өчен йорттан-йортка кереп, үгет нәсихәт тә кулланырга кирәк була. Нәтиҗәсе куандыра. Менә безнең барлыгы шушы авылыбыздан 150ләп, 160ләп укучылар, шәкертләр белем алырга киләләр безнең мәчетебезгә. Әлбәттә, балалар да читтә калмый. Мәктәптә 24 бала белем ала. Мидәт Рәмиев тумышы белән дә әлеге Мустафа авылыннан. Кечкенәдән әбисенең дәгаларын ишетеп үскән кеше өчен дин юлын сайлау, авылдашларына белем тарату бер дә гаҗәп күренеш түгел. 20 ел элек төзелгән мәчет диварлары хәзер инде кысынкы. Менә шушы мәчетебездә инде безнең уку да алып барыла. Менә безнең 12 парта тора, 36 урындык, менә шушылар урындыклар, парталар безнең укучыларыбыз белән тула. Мустафа авылында яшәүче әлеге мөселманнарны бер авылда гомер итүләреннән тыш мөселманча яшәү рәвеше дә берләштерә. Әлеге гаиләләр тормышта милләтебезгә үрнәк булып тора. Буыннан буынга бу гаиләләрдә ислам диненең җебе эзелми. Әби-бабалары динле булган. Инде хәзер аларның балалары, оныклары намазга баскан. Безнең өлкәдә, наверное, бу беренче авыл, если бу Россия масштабында беренчеләрдән булмаса, шул хәтлек кешенең иратларының һәм хатыннарының менә дәрескә килүе дип. Мөгаллимнең матур итеп вәгазьләр сөйләве, дугалар өйрәтүе, укучыларның 2 ай эчендә гарәп хәрефләре белән танышып укый башлаулары, 40-ка җитеп килүчеләр дә, 70-ны узганнар да Мидәт хәзрәт Рәмиевка рәхмәтле. Менә 4-нче ел инде укыйм. Безнең Мидәт хәзрәт гарәп телен укырга өйрәтте, дугаларга өйрәтте. Бер ел инде уже мин намазга басканга. Мәдрәсәдә яңа уку елының беренче көне. Бәйрәм белән Мустафаларны котларга дип өлкә имамнары да җыелды. Уку-укыту тәҗрибәсе белән уртаклашу җыенның төп темасы иде. Ислам нигезләренә омтылган беренче карлыгачлар инде 6-нчы ел укырга килә.
Олардан соң икенче, өченче төркемне җыярга кыен булмый. Авыл халкында дингә омтылу арта тора. Бүген инде һәр төркемнең үз уку көне сәгате бар. Сәгъдәнә Маняпова 40 ел мәктәптә башлангыч сыйныфларда балалар укыта. 6 ел элек мәчет тупсасына атлап, 60 яшен тутырганда дини белем алырга килә. Мәчеткә сыйып табылмый, шуңа күрә Медат хәзрәтнең дә безнең дә зур бер теләгебез бар инде. Бәлкирәк кенә булса да шунда бер мәдрәсә салынса, нинди матур булыр иде. Безнең бит әле бу авыл герой шагыйребез Муса Җәлил авылында. Муса Җәлил дә бит шушы 6 яшеннән мәдрәсәгә йөреп беренче белемнәрен алган. Халыкта андый нәрсә булса, салабыз дигән бит. Мөфтиянәттән дә ярдәм булыр. Не только булай, но матди дә ярдәм бирбез дигән. Мәчет каршында ислам уку йортын төзү өчен урын да бар. Әлбәттә, авыл халкы гына бу эшне башкарып чыга алмый, диләр Мустафалылар. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, Татарлар. Рәшит Оһапов фестиваленең чираттагы концерты Уфада. Бөек җырчыбызның мирасы, аның сәнгате Башкортстан белән тыгыз бәйле. 1946 елда Рәшит Оһаповның беренче концертлары нәкъ менә Уфада, Нар Башкортстанның бехисап авылларыннан һәм шәһәрләреннән торган концерт турыннан башланып китә. Теманы җирле хәбәрчеләребез дәвам итәр. Уфаның иң күркәм һәм мәхәббәт залларыннан саналган Башкортстан концертлар залы шыгрым тулы иде. Фестивальдә Башкортстаннан элекке елларда да сәләтле егет һәм кызлар катнашып, җиңүләр яулап килде. Быел исә аларның саны бермә-бер арткан. Рәшит Вахаповның иҗаты, аның мирасы, аның сәнгате беренчедән Башкортстан милли музыкаль сәнгате белән бик тыгыз бәйле. Рәшит Вахапов исемендәге җыр бәйгесе мәдәният дөньясында иң абруйлылар исәбенә әйләнеп бара. Аңа бәя бирүчеләр дә иң күренекле талант ияләре арасыннан сайлана. Бүгенге җыен концерт кына да түгел. Бүгенге җыен бер карасаң концерт лекция кебек, икенче карасаң шундый форум кебек фәһем алырлык. Без инде бу концертларда безнең легендар җырчыларыбызны искә алып, аларның репертуарын җырлый башладык. Без инде аларны уздырудан, ул җырчыларны уздыру максаты белән җырламыйбыз. Без инде менә киләсе буынга шушы халык җырларын, классик әсәрләрне җиткерү максаты белән җырлыйбыз. Бездән алдагы буыннарда титаннар бар иде. Менә шуларның берсе Рәшит Вахапов. Опера сәнгате буенча, халык җырлары буенча. Соңгы елларда милли җыр сәнгатебез сафын байтак талантлы яшьләр тулыландырды. Аларның зур сәхнәгә юлы гадәттә кичкенәдән үк башлана. Төрле иҗат бәйгеләрендә катнашу егет һәм кызларның кыюлыгын арттыра, сәләтен камилләштерә. Анда зур мәгънәле, тирән эчтәлекле җырлар һәм бу җырлар гомумән янәдән безнең эстрадыбызга кайтырга тиеш. Рәшит Вахапов фестивалендә инде яшь талантлар бик күп. Шулар рәтендә мин үземнең кызымны да күрүем белән бик шатман. Рәшит Вахапов исемендәге фестиваль елдан-ел күбрәк талантлы яшьләребезне ача. Башкортстандагы милләттәшләребез дә анда катнашуны зур горурлык буларак кабул итә. Киләчәктә кайберләренә зур сәхнәләргә менәргә дә этәргеч бирер абруйлы бәйге. Алсу Гыйләҗдинова, Татарлар, Уфа. Кайгылы хәбәр белән дәвам итәбез. Татарстан Республикасының театр сәнгате зур югалту кичерә. Бүген 15 ноябрьдә 91 яшендә күренекле актриса, Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисткасы Рауза Кыддус кызы Хәйретдинова вафат булды. Якыннарының, туганнарының тирән кайгысын уртаклашабыз. Рауза Хәйретдинова белән хушлашу Галиәскәр Камал театр бинасында 16 ноябрьдә көндезге сәгать 10-да. Сез Татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Екатеринбург шәһәрендә данлыклы Агафуровлар нәселе очрашты. Минем дәвәнием Камалетдин кызы Марзия Агафурова. Ул кияүгә чыгып,
Харун Рашид Апанаевка Казанда яшаган. Армияға әзірлік буенча республика спартакиадасы Оршада. Bu indi əgər də məğnəsini, iştəliginə kirib qarasaq, bu bizning armiya saflarına kitəsi yigitlərimizin əzirligini tikşirib qarır. Ул табип та, спортчы да, тарихчы да. Киров өлкәсе Искепенәгәр авылы егете Марат Гыйләҗев белән таныштырырбыз. Мәктәптә укыган вакыттан бирле уйлаган идем археологик юл буенча барырга. Екатеринбург шәһәрендә данлыклы Агафуровлар нәселе дәвамчыларының очрашуы узды. Билгеле булганча, әлеге атаклы гаиләнең тарихы 1917 елгы инкыйлаб вакыйгалары белән бергә үрелеп кайгы хәсрәтләр, югалтулар белән аралашып бара. Әмма язмышның ачы җилләре үзләрен кайда гына алып китмәсен, нинди генә сынаулар китермәсен, нәсел җипләре бүгенгә кадәр саклана. Япония, Казан, Төркия, Мәскәү, Татарстан, Башкортстан, Үзбәкстанда. Толырак киләсе видеоязмада. Екатеринбургтагы абыйлы энеле Агафуровлар сәүдә йорты узган гасырның 17 елындагы революцияга кадәр сату алу өлкәсендә иң дәрәҗәле оешмаларның берсе була. Камалетдин һәм Зәйнетдин Агафуровларның эшләре бик уңышлы барган. Себердә дә, Европада Варшавага кадәр, көнчыгышта Кытай шигенә хәтле чыкканнар. Екатеринбургта Успенский хәзерге Вайнер урамындагы универсаль кибеттән кала Сакко һәм Ванцетти урамнарында Агафуровларның тагын 2 йорты сакланылган. Аларның берсендә инде берничә ел дәвамында реставрация эшләре бара. Агафуровлар йорты музей клубы ачылган. Икенчесендә Татарстан Республикасының Свердлов өлкәсендәге даими вәкиллеге урнашкан. Бәдри Девишев үз нәселенең Уралдагы нигезләре турында әбисе сөйләгәннәрдән ишетеп белә. Екатеринбургта инде берничә тапкыр булган. Быел аның белән апасы һәм кызы да килгәннәр. Я приехал сюда уже второй раз, через 7 лет после первого посещения. Очень рад, что за это время много изменилось. Сейчас 3 года назад открылся музейный клуб дома Агафурова. И это замечательно, потому что это гарантия того, что дом будет не просто сохраняться, а реставрироваться и развиваться как некий часть музейного комплекса. И рад еще почему? Потому что это позволило, наконец, большому количеству потомков Агафуровых собраться здесь через 7 лет. Династияның атасы Хисамеддин Агафуров Татарстанның Лаеш районыннан, аның 3 улы була: Камалетдин, Кәшәфетдин һәм Зәйнетдин. Аларның туган авылыннан быел очрашуга ерак туганнары да килгән. Агафуровлары чыгышлары белән Татарстанның Лаеш районы Кече Елга авылыннан чыгып китәләр. Хисамеддин Агафуров бер кулына чемодан, бер кулына 2 яшьлек Камалетдинның хатынын алып, ерак юлга Екатеринбургка чыгып китә. Гап-гади авыл егете шундый зур шәһәргә Екатеринбургка килеп, шундый зур дәрәҗәле шәхескә әйләнүе, ул безнең өчен, Татарстан халкы өчен, Лаеш районыбыз һәм инде Кече Елгалылар өчен әйтеп бетермәслек горурлык диясем килә. Гөлхәрия ханым сүзләренчә, Лаеш районында да музей ачылган. Анда Агафуровлар гаиләсенең берничә экспонаты сакланыла. Әле бүген дә Хисамеддин Агафуровны туган авылында бары тик яхшы яктан гына искә алалар. Ул бик күп туганнарына ярдәм иткән. Мәчет, күпер төзеткән. Шулай ук аның уллары да Екатеринбургта бик актив рәвештә иганәчелек белән шөгыльләнгәннәр. Да, Зайнетдин Агафуров, когда его благодарили в честь юбилея за его большую помощь сотрудникам магазина, он сказал фразу: «Не трудно жертвовать от достатка, но как труден путь просвещения». То есть человек говорит, что да, я умею зарабатывать деньги, они у меня есть, и мне это не трудно, но он понимает, как трудно сделать, чтобы эти деньги пошли на пользу людям. Зәйнетдин Агафуров берничә тапкыр шәһәр думасы депутаты итеп сайланылган, Екатеринбург биржасы әгъзасы булып торган. Екатеринбург шәһәренең мактаулы гражданины исемен йөрткән. Бүген Екатеринбургта Агафуровларның йортлары архитектура һәйкәле булудан тыш, данлыклы татар гаиләсе хакында якты истәлектә. Безнең өчен бигрәк тә шатлыклы хәбәр җиткерәс килә, һәм ул чыннан да тормышка ашыр дип ышанып каласы килә. Рөстәм Нургалич карар кабул итте, шушы йортка зур иттереп ремонт, реставрация эшләре алып барырга дип. Шуңа җавап йөзеннән Свердловск ягы
аренда хакын алмаска дип вәгъдә итте һәм 20 елга ул Татарстанга бушка шулай арендага биреләчәк. Туганнары белән очрашу өчен быел Екатеринбургка Камалетдин Агафуровның Казанда яшәүче оныкларының балалары да килгән иде. Минем дәвәнием Камалетдин кызы Марзия Агафурова. Ул кияүгә чыгып, Харун Рашид Апанаевка Казанда яшәгән. И гомер буе Екатеринбургны сагынып яшәде. Шуның өчен аның йорт, алар төзделәр йорт Кабан күле янында инде, Иске Татар бистәсендә. Менә шул Камалетдин бабайның йортына ошатып. Узган гасыр башындагы кебек Агафуровларның Екатеринбургтагы йортларында бүген дә агарту эшләре алып барыла. Мастер-класслар үткәрелә, төрле мәдәни программалар оештырыла. Бу йортлар актив, эшлекле, үз халкына битараф булмаган кешеләрне үзенә тартып тора. Алар да Агафуровлар кебек бар кешегә ярдәм итәргә омтылалар. Бу исә Агафуровларның эше дәвам итә дигән сүз. Гөлия Садыкова, Альфия Габдишева, Татарлар, Екатеринбург. Армия сафларында хезмәт итү өчен аңа әзер булырга кирәк. Татарстан Республикасының Орча районы көзге чакырылыш хәрби хезмәткә алынучы егетләр арасында спорт төрләре буенча спартакиаданың республика финалын уздырды. Ел саен үткәрелүче спартакиаданың быелгысы аеруча үзенчәлекле. Анда 9 команда катнашты. Тулырак киләсе видео язмада. 30. Ничә секундта шуны җыеп бетерергә кирәк? Вакыты чикләнмәгән инде, кем ничә дәлгүрә. Ничә секунд булды? 20. Бу чаралар безнең республика буенча үткәрелә торган чараларның берсе. Бу инде әгәр дә мәгънәсенә, эчтәлегенә кирип карасак, бу безнең армия сафларына китәсе егетләребезнең әзерлеген тикшереп карау. Арча муниципаль районы буенча алганда безнең 150дән артык егетебез армия сафларында хезмәт итәләр. Булар инде 53 войсковой часть бөтенесе бергә, һәрбер часть белән без язышып торабыз, һәрбер егетебезне кызыксынып торабыз. Ничек хезмәт итә ул? Һәм инде менә шул командирлары безгә рәхмәт хатлары җибәрә. Менә бүгенге чарада да без менә шул хәзерге көндә килгән 2 егетебезгә шул служебный характеристиканы, рәхмәт хатын дип әйтик инде, шуны әти-әниләргә тапшырабыз. Ул инде һәрбер егетнең алдына куйган бурычы. Исән сау хезмәт итеп кайтсыннар иде. Һәм инде бик зур безгә бер чара булып тора. Инде бу үзебезнең әзерлек белән киткән егетебез армия хезмәтендә менә кешенең гомерен саклап кала. Ул беренчедән югалып калмый. Һәм инде үзенең гражданлык вазифасында үти. Бу батырлык турында тулырак сөйләсәк, Байкал артында узган өйрәнүләр вакытында йөзләгән солдат алдында фаҗига була. Өлкән прапорщик Урал машинасы астында кала. Шул арада аны күтәреп алалар. Безнең татар егете Илназ Каримов ярдәмгә ташлана. Үземнең медицина белеме буларак, югары уку йортында мин белгән белемнәремә таянып, аңа беренче ярдәмне күрсәттем. Һәм дә килгән табибка аңлаттым ситуацияны. Ничек булган? Шәхсән син батырлык сүзен ничек аласың? Батырлык мин шулай дим. Минем фикерем буенча уйламаганнан килеп чыга. Кешенең тәрбиясеннән дә торадыр дип уйлыйм инде мин. Мин бу ситуациядә ниндидер батырлык эшем дип санамадым, белгән белемемә таянып, кешегә ярдәм генә иттем. Бу көнне аның белән иң нык горурланучылар әти-әнисе булгандыр. Кичкенә яшьтән инде Илназ бик тырыш булып үсте. И бик нык спорт яратты. Ул кичкенәдән намазда булды. Армиягә баргач та аны ташламады. Анда да беркемдә берничек тә тыймады. Аллага ышануда ярдәм иткәндер. Сүздә юк, бу чәчкән орлык уңышы. Монда гаилә тәрбиясе, мәктәп, мөхит йогынтысы да читтә калмагандыр. Туган илне ярату, туган авылыңны ярату, патриотик тәрбия бирү. Ул бүгенге көннең көн кадагындагы тәрбияви мәсьәлә дип саныйбыз.
Biz инде киләчәктә илебезнең куркынычсызлыгы булсын өчен яшьләребезне тәрбияләргә тиеш. Менә кем нинди генә кызыл сүз дип кабул итеп алса да, безнең киләчәгебез аларның кулында, балаларыбыз кулында. Алар дөрес итеп тәрбия алып, дөрес итеп безгә алмашка киләләр икән, безнең киләчәгебез якты булачак. Илебез тыныч булыр, имин булыр. Һәм алар әйбәт хезмәт итеп кайтсын өчен аларның әле икенчедән бик яхшы итеп спортивный әзерлекләр дә кирәк. Шуңа күрә менә ел сайын шушы үткәрелә торган спартакиаданың инде быел финал өлеше аша үтүе безнең өчен зур дәрәҗәле вакыйга дип саныйбыз без. Һәм шуңа күрә шатланып монда катнашабыз. Әле дә ул финалистлар исемлегендә Арча командасы булу минем йөрәгемә менә май булып ятты инде Аллага шөкер. Үзегез кайда хезмәт иттегез? Мин Тихоокеанский флотта хезмәт иттем. Владивостокның теге ягында. Мин яр кырындагы саклау батальонында хезмәт иттем. 2 ел менә мин аны шу хәлләрдә егетләргә дә монда үземнең чыгышында да ассызыклап әйттем. Ул вакыттагы кичерешләрне алар менә бөтенесе башымнан үтте, шушында йөрәгемнән үтте, күңелемнән үтте. Ул бит онытылмаслык вакыйгалар. Һәр вакытта да ул безнең өчен бик шатлыклы вакыйга дип саныйм. Яны аннан курыкмаска кирәк. Бик яхшы мәктәп үтәсең армиядә, флотта, армиядә бик яхшы мәктәп үтәсең. Ул кирәкле мәктәп. Арский район один из передовиков в республике по вопросам военно-патриотического воспитания молодежи и подготовки к службе в армии. Поэтому было принято решение совместно с администрацией Арского муниципального района о проведении спартакиады в Арском муниципальном районе. Конечно же, основное напутствие, наилучшие пожелания нашим ребятам, чтобы они живыми, здоровыми отслужили и вернулись опять в нашу республику. Безнең егетләргә, малайларга исән сау армиядә хезмәт итеп кайтарга. Инде спартакиада барышын күзәтеп алыйк. Аның турында һәр катнашучының үз фикере. Югалмыйча калырга өйрәтә торган шара инде бу. Сезнең районда уздырыламы мондый спартакиадалар? Безнең Саба районы күбесенчә физик подготовкага бирелгән, потому что bütün объектлар, һәр объектларда bütün физик күнегүләргә әзерләнгән һәм алар әзерләнәләр, йөриләр. Мин гел военный буласым килгән иде, мин кадеттада 3 ел укыдым. Шул военный булу ул минем өчен честь инде. Горурлык. Кайда хезмәт итәсең килә? Мин ВДВ, военный десантный, воздушный десантный войска. Армия сафларына алынучы егет әле менә шушындый хәрби автомобильләрне дә йөртә белергә тиеш. Спартакиаданың тагын бер спорт төре шушы. Армияга баргач, аларның уже С категориясына права булсын, грузовой менә шундый зур машиналарда җыри алсыннар өчен. Татарстан Республикасының Арча районында узган көзге чыгарылыш хәрби хезмәткә алынучы егетләр арасында спорт төрләре буенча спартакиаданың республика финалында беренче урынны Арча, икенче Түбән Кама, өченче урында Саба егетләре булды. Котлыйбыз, иминлек телибез. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Арча. Ул табиб та, спортчы да, тарихчы да. Барысында тирәнтен өйрәнеп, инде зур уңышларга да ирешкән. Сүз Киров өлкәсе Иске Пенәгәр авылы егете Марат Гыйләҗев турында. Алдынгы карашлы, прогрессив һәм инициатив татар яшьләренең берсе ул. Теманы хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева дәвам итә. Милли җанлы татар яшьләребез шактый. Киров өлкәсе буйлап сәяхәтебез Марат Гыйләҗев янына китерде. Ул 1985 елның 4 февралендә Иске Пенәгәр авылында туып үскән. Кечкенәдән үк бик ярата идем өйдән ерак-еракларга чыгып китәргә, тирә-якны өйрәнергә. Һәм минем окружение дип әйтәмсең, иптәш малайларым да шундыйрак иде. Шул йогынты ясагандыр дип уйлыйм мин. Тарих белән кызыксынуы шулай килеп чыга. Имам хәзрәт Зиятдин абзый, ул миңа китаплар белән булыша, төрле информациялар бирә. Һәм без аның белән хәзер безнең авылның историясе буенча кызыксынабыз. Һәм ул бик зур эшләр алып бара, шәҗәрәләр төзүләр буенча, тоже бик кызык нәрсә. Тагын элекеге язмаларны переводить итә һәм кайбер документларны миңа да бирә. Кызыксыныр өчен. Әйе, шундый борынгы салада торып, аның үткәне белән кызыксынмау мөмкин дә түгелдер. Иске Пенәгәр авылының тарихы 16-17 гасырлардан исәпләнә ди Марат. Нумизматика белән шөгыльләнеп китүендә шуның белән бәйли. Мәктәп елларыннан ук тәңкәләр җыя, шулай ук китаплар, сирәк басмалар белән дә кызыксына. Бер 19 гасыр монетасын таптым. Шуннан китте инде китаплар, библиотекадан эзләп, почтадан заказывать итеп, шулай
җыелып барды документация. Әмма шулай да Маратның төп һөнәре медицина белән бәйле. Мәктәптә укыган вакыттан бирле уйлаган идем археологик юл буенча барырга. Ләкин 11 класста ничектер минем интернетларга кирип информацияларны карый башлагач бик кызык булып китте табиб булырга. Чөнки анда бик күп яхшылык кешегә килә үзеңнән, үзеңә кире кайта. 2002 елда Казан дәүләт медицина университетына укырга керә. Аннан башкаланың төрле шифаханәләрендә эшли. Бүген ул 10 елга якын стажы булган лорд табиб. 2 ел элек Кукмарада шәхси кабинетын ачып җибәрә. Күп кенә яшьләр чит илгә китү турында хыялланган арада Маратның туган ягына кайтып, якташларына, үз милләтенә хезмәт итүе мактауга лаек. Мин Казанда эшләгән вакытта безнең районнан, безнең яклардан миңа бик күп пациентлар килә башлады. Алар миңа гел информация биреп тора башладылар. Кайтыгыз инде безгә, кайтыгыз. Үзең алга эшләгән вакытта мин уйлыйм, бик күп модернизация кертәсең эшкә. Һәм яңа техника алу, яңа методикаларны өйрәнү, ансы бик тизрәк бара дип уйлыйм. Шуңа күрә мин шундый юл буенча барырга уйладым. Медицина белән тарих арасында нинди бәйлелек бар? Марат икесен дә тирәнтен өйрәнә. Медицина бит ул тоже обучение дип әйтергә була. Гомер буе өйрәнәсең нәрсәдер. Ниндидер информация җитмәсә, источникларга барасың, аналарга укыйсың. Монда да шуны проецировать итсәк, хәзерге үзебезнең тормышка, шөгыльләнүгә бөтенесе бер ялгау белән дип әйтергә булсам, бер күләмдә находится. Үрлеп барай бер-берсенә. Ул спорт белән дә кечкенәдән дус. Казандагы универсиада, су һәм футбол чемпионатында, Сочида олимпиадада эшләгәндә спорт дөньясына кереп китә. Ул Кукмарада сноуборд юнәлешенә нигез салучыларның берсе. 98 елны башланып китте менә. Телевидениедән яшьләр передачасында бик күп сноуборд турында информация килеп чыга башлады. Һәм без иптәшләр белән башта агачтан ясадык такталарны. Аннан соң кибетләрдә килеп чыга башлагач, сноуборд такталар. Аны үзебез алып, уже шуның белән йөри башладык. Һәм менә арткы якта күрсәгез, анда горнолыжный база Кукмарская. Без шунда иптәшләр белән төрле фигуралар, рампа, рейлы, менә шундый инглиз теленнән килгән исемле фигуралар төзеп, шуннан йөри башладык. Һәм хәзерге вакытта бик яңа спорт вейкбординг белән шөгыльләнәбез. Вейкбординг базасы Кукмарада кызганычка каршы юк хәзерге вакытта. Без Соба районына йөрибез. Анда андый мөмкинлек бар безнең. Кышын сноуборд, җәен вейкборд ди Марат. Әле күптән түгел Казакстанда вейкборд буенча ярышларга барып, 3нче урынны яулап кайткан. Марат туган теленең, милләтнең киләчәгенә дә битараф түгел. Татар кешесе татар телен онытмастыр ул дип. Чөнки ул өйдә дә татарча сөйләшә. Мәктәптә татар телендә сөйләшкән кеше татар телен үзенә уку алыр дип уйлыйм мин. Тагын бер хыялы иске Пенәгәр тау башындагы борынгы имән урманын яңарту. Берничә көн элек имам Зиядин ага белән берлектә алар бу ниятендә тормышка ашырганнар. Ләйсен Хаҗиева, Татарлар, Кукмара. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Төрле ил өлкәләрдә гомер итүче милләттәшләребезнең яшәешен яктыртучы тапшыруыбызны иртәгә дә карарга онытмагыз. Сау булыгыз.